Hayırlı gün dostlar. Biz bugün ullarım bilen Rezidamны, kızımız Meryem'ni alırga barabız. Tik күңелдә bir beyram hisse yok. Bu Moskva яңалыкларыннан соң. Шуннан да бүген илебездә зур траур дуслар. Иле менә нәрсә әйтәсе килә. Илләребез тыныч булсын ие. Шушы балаларыбыз, шу җир шарының матурлыкларын күреп яшәсеннәр ие. Бар нәрсә дә бар җәмәгать. Бар нәрсә дә бар. Ашарга ризык бар, торга урын бар. Аллага шөкер, матур яшәйбез. Тик күңелдә тынычлык юк. Шушы теләкләрне тели бүген кызыбызны алып кайтабыз инде, илләребез тыныч булсын ие дип. Нәрсәсең ул бәхет? Әйтегезче. Кемнәр ничек күрә ул бәхетне?